Ялкау кыз. Башкорт халык әкияте. Борын заманда яшәгән ди Өләсәй менән Янсәре. Өләсәй картайган, бирмәлә эшләй алмаган, ә Янсәре бик ялкау булган. Өләсәһе елдан-ел картая һәм хәле бетә барган. Яз җиткәч, ашарга берәй нимә сәсергә кәрәк, дип уйлай һәм Янсәрәне әйтә. Ә Янсәре уга: «Кәрәкмәй, һин инде картайганың, тиздән үлеп китерең, ә мине берәй изге кеше гаиләһенә алыр», дип улар бер нимә лә сәсмәй. Көз җитә, халык уңыш җыя, ә бие үлмәгән. Кызын беркем дә тәрбиягә алмаган. Улар асыга башлагандар. Бер көнде күрше инеп: «Әзрәк минем булса ла, Сара ярмаһы инеп алыгыз», дип сыгып китә. Өләсәһе инеп алырга куша. Ә Янсәре уга: «Кәрәкмәй, бәлки улардан Сара ярмаһы насардыр», дип бармай. Яз җиткән. Янсәре басыуга сәсергә сыга. «Нимә эшләйһең?» дип күршеләре унан көлә икән. Өләсәйем карт, уга күп калмаган, ә һине берәй изгекле кеше гаиләһенә алыр. «Юк инде, хәзер мин аңланым, касып китһәң дә, сәсеп кит», дип олылар бушка әйтмәгән.